Урта Терешко авылында гомер итүче хөрмәтле туганыбыз һәм күршебез Суфия Расим кызы Хамзинага 27 сентябрь көнне 60 яшь тула, дип башлана безнең тапшыруга килгән әлеге котлау сәламе. Безнең кадерле туганыбыз, сөекле күршебез 1963 елның 27 сентябрендә Урта Терешко авылында якты дөньяга аваз сала. Кичкенәдән үк тыйнак, акыллы бала булып үсеп, әти-әнисенең олы ярдәмчесенә әйләнә. Мәктәптә тырышлык куеп укып китеп, Мәләкәш шәһәрендә сәркәтип һөнәрен үзләштерә. Әле яңа гына кулына дипломын алган яшь белгеч буларак, янәдән туган авылына әйләнеп кайта һәм авыл җирендә эшләп килгән азык-төлек комбинатына эшкә урнаша. Анда ул озак еллар намуслы килеш хезмәт куя. Әлеге оешма таркалгач, аны авыл администрациясенә, шулай ук үз һөнәре буенча эшкә алалар. 16 ел шушында эшләп, лаеклы ялга да чыга. Бүгенге көндә ул әтисе Расим абыйның олы таянышы да, терәге дә булып бергәләп яшәп киләләр. Инде без туганнары, күршеләре бергәләп тату яшәгәнгә, аның хакында бары тик бик уңган, кешелекле, олы сердәшчебез дип кенә әйтә алабыз. Аңа сүзең дә сыя, әйтер теләгең дә барып җитә. Суфия Расимовнаның кайчан гына килеп кермә өе пөхтә итеп җыештырган, тәмле исләр белән тулы җылы бинада табын ризыклар белән мул итеп тулган була. Кунакчыл хуҗабикә бер кайчан да чәй эчермичә җибәрми. Без туганнары, күршеләре аны бик яратабыз һәм хөрмәт итәбез. Әле тагы да шулай бергәләп аралашырга насыйп булсын дип телибез. Кадерле кешебез, без сине шын күңелебездән истәлекле юбилеең белән кайнар котлыйбыз. Гомерең якты кояш кебек дөнья иминлеге белән тулып торсын. Дөньядагы һәрбер яхшылыгың аерылмас юлдашың булсын. Туганнарыңның күңел җылысын, кадер-хөрмәтен, игътибарын тыеп, бәхетле тормыш кичерүеңне телибез. Һәр вакытта да шулай изге күңелле, сабыр җанлы, туганчыл, юлларың гел матур, якты булсын. Һәрбер көнең куаныч, яшәү яме, дөнья иминлеге белән тулып торсын. Нурлар шәшеп яшә бу дөньяда. Көтмәгәндә килсен шатлыклар. Без телибез сиңа якты көннәр, бәхетле һәм тыныч тормышлар. Тагын бер ел истәлсә дә сиңа, ул ел сине тагы да яшәртсен. Нурын сибеп көләч йөзләреңә дилшат итеп кенә яшәтсен. 60 яшь ул, күркәм гомер мәле. Бергәләп без сине котлыйбыз. Йөрәк түребездә булган барлык изге теләкләрне юллыйбыз. Иң изге теләкләр белән туганнарың Мусиннар, Давыдовлар, Ягудиннар, күршеләрең Шариповлар һәм Хамзиннар гаиләләре. Хөрмәтле Суфия Расимовна, якыннарыгыз юллаган җылы теләкләргә без дә бик теләп кушылабыз. Алдагы музыкаль бүләк бары сезнең өчен генә яңгырый. Кабул итеп алыгыз. Көн гомер бәйрәмең, сузды кулларың, җыелдык синең яныңа, якын дусларың, ява котлау гөл чәчәкләр, изге теләкләр, нинди рәхәт җыелышкач, якын йөрәкләр. Туган көндә зурлыйбыз, зурлыйбыз, чын күңелдән котлыйбыз. Үтә гомер кыскара дип моңайма, мәңге яшә, мәңге яшь бул картайма. Туган көндә зурлыйбыз, чын күңелдән котлыйбыз. Үтә гомер кыскара дип моңайма, мәңге яшь бул картайма. Уйнап көлеп узмаган бит үткән елларың, барында эзләгән тапкан алтын кулларың, сикәлтәсез булмагандыр үткән юлларың. Үзең әйбәт булгач менә бик күп дусларың. Туган көндә зурлыйбыз, чын күңелдән котлыйбыз. Үтә гомер кыскара дип моңайма, мәңге яшь бул картайма.
Güllerin bәхетләр сирпеп карасын, һәр шак күзләрең туган көннәр кабатлансын. Тагын да теләкләрне кабул итеп, ал сине барысында. Туган көндә зурлыйбыз, чын күңелдән котлыйбыз. Үтә гомер кыскара дип моңайма. Мәңге яшь бул картайма. Туган көндә зурлыйбыз, чын күңелдән котлыйбыз. Үтә гомер кыскара дип моңайма. Мәңге яшь бул